Güzel. Менә син бүген айрыша чибәр, айрыша гүзәл, айрыша мөлаем. Синең йөзеңнән ниндидер нур сибелә. Роберт, син бүген шундый мөхтәбәр, тәкәлифле, нәкъ солтаннар кебек. Карасың, Нур, Солтан. Нур Султан. Нәкъ 1 ел элек Казахстан президенты Касым-Жомарт Токаев баш каланы Нур Султан дип үзгәртергә карар кабул итте. Сез Татарстанның төп җиде яңалыгын карыйсыз, киттек. Башлык. Роберт, синең костюмың кая китте? Мин костюмны бортик түгәрәк даталарга гына киям. Алайса син алай матур итеп хәзер сабан туйда гына күреп булыр инде. Көрәшергә дип чыгырдым. Дүшәмбе Татарстанның югары уку йортлары дистанцион белем бирүгә күчте. Соңра 19 марттан мәктәп укучыларын да вакытыннан алда каникулга җибәрделәр. Бизнес белән икътисадка бу яңалык зыянга булса да, укучылар өчен бәхет кенә. Энә белән кыю казучыларның барысы да шунда ук үзләренең шәһәр авылларына, фатирларына китеп каникулларын бәйрәм итәргә җыенган арада яңа закон аларның да планнарын кисте. Теләсә нинди масса күләм чаралар үткәрүне закон белән тыйдылар. Димәк, клубка барып ял итеп тә булмаячак. Дүшәмбене тикмәгә генә авыр көн дип әйтмиләр шул, бигрәк тә Россия өчен. Конституцион суд төзәтмәләрне хуплап, Владимир Владимировичка тагын бер срокка сайланырга хокук бирде. Алай булгач, ни өчен Ельцинга рөхсәт итмәделәр соң дигән сүзләргә каршы ниндидер бер мәгънәсе фикере булмаган сылтау белән җавап бирделәр. Аны хәтта мин дә истә калдыра алмадым. Хәзер безнең хөкүмәтнең әлеге сәер хәлдән чыгу һәм гадәти постсовет республикасына охшап калмасын өчен дөрес чаралар табуга 4 елы бар. Галиәскәр Камал исемендәге театр 19 марттан 15 апрельгә кадәр спектакльләр күрсәтүне тыйды. 6 апрельдән чаралар һәм спектакльләрнең видео язмаларын онлайн трансляцияләү сезонын башлый. Трансляцияләрнең репертуары 1 апрельдә билгеле булачак. Бу турда театрның матбугат хезмәте белдерә. Масса күләм чараларны тыйган вакытта бик урынлы инициатива бу, әмма архив язмалардан кала барлык трансляцияләр өчен дә түләргә кирәк булачак. Мәскәү һәм Петербургның кайбер театрлары мондый чараны түләүсез үткәргән вакытта Камалларның акча эшләве, Россиянең онлайн кинотеатрларының күбесе хәтта үз сервисларына түләүсез керү мөмкинлеген дә булдырган. Аларның коллекцияләрендә опералар, балет, дөньяның барлык илләреннән дә сәнгать әсәрләре тупланган. Чыннан да гаҗәп. Театр изоляциядәге халык ихтыяҗында акча эшләргә түгел, мәдәни яктан ярдәм күрсәтергә тиеш кебек. Атна уртасында азык-төлек кибетләрендә масса күләм истерия башланды. 2 атналык карантиннан куркып, кибет киштәләреннән ярмалар һәм консервларны сырып алып, фатирларында бункер төзи башлады кешеләр. Безнең халыкта бу совет чоры гадәтләре кайчан онытылыр икән? Башлары халыкның мондый ягымына әзер булмаган кибетләрдә киштәләр чыннан да буш торып алды кебек. Әмма хәзер кибетләрдә бар да элеккечә, тыныч вакыттагы кебек. Теләсә кайсы вакытта кереп, күпме кирәк, шуның кадәр ала аласыз. Карантин һәм чаралар үткәрүгә тыю кертү татар эстрадасына да йогынты ясамый калмады. Әмма кагыйдәләр бар кешегә дә кагыла. Татар эстрадасы бердәмләшеп, март азыгы һәм апрельгә планлаштырылган концертларын кичектерде. Күпләр чыгышларын бу елның көзенә дә күчерде хәтта. Димәк, барлык мәдәният сарайларында да тынычлык хөкем сөрәчәк. Кайбер артистлар, мисал өчен Ришат Төхвәтуллин, дөнья күләм тренд буенча Инстаграмында туры эфирда сольный концертын куйды. Куркынычсыз да һәр кемдә карый ала. Менә шулай эшләргә кирәк Камал театры. Пәнҗешәмбе көнне Татарстанда коронавирус белән авыручы Франция гражданинының Казан Зениты уенчысы Эрвин Гапет булуы ачыкланды. Спортчы туган иленнән вирус юктырып килгән, хәзер исә аның белән бар да яхшы, аны дәваханәдә чыгарганнар. Әмма иң кызыгы башкада, Зенит җитәкчелеге бу хәлне яшереп калмакчы булды. Әмма Гапет барында үзен ачып салды. Инстаграмында анализларының уңай нәтиҗә күрсәтүе турында язма алды. Менә шуннан соң без дә белдек. Опера җырчысы Алтын тавыш иясе Аида Гарифуллинаға Россия президенты Владимир Путин Россия Федерациясының атказанган артисты исемен бирде. Әлеге мактаулы исем аңа мәдәният һәм сәнгать өлкәсе үсешенә керткән өлеше күп еллык эшчәнлеге өчен тапшырылды. Исегезгә төшерәбез, Аида Гарифуллина Россиянең опера җырчысы, Татарстанның атказанган артисты ул. Вена дәүләт операсы солисты. Аида өчен чын күңелдән шатланабыз һәм киләчәктә дә иҗатында уңышлар телибез. Сез Татарстанның төп җиде яңалыгын карадыгыз. Һәм ахырдан безнең Роберт белән әзерләгән чыгышларны яратып караган, бездән үрнәк алучы һәм хәзер инде нәкъ безнең кебек яңалыклар чыгарылышы әзерләүчеләргә кайнар сәламебезне җиткерәбез. Гел-гел карап торыгыз, ярыймы?